Исәмісіз эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Без бүген көн дәвамында Россия Дәүләт Думасына 8-нче чакырылыш депутатлар сайлауны яктыртып барабыз. Участоклар ябылырга тагын сәгать ярым вакыт калды. Безнең төшерү төркемнәре хәбәрчеләребез шәһәр районнарда эшли һәм иң соңгы яңалыкларны сезнең игътибарга инде тәкъдим итәргә әзер. Көндезге сәгать 4-кә республика халкының 70,41% сайлау участокларына килгән. Татарстан районнары арасында иң югары күрсәткечләр Ютазы белән Балтачта. 3 көн эчендә Ютазы районының 93%-ка якын, Балтач районының 91%-тан артык сайлаучысы инде тавыш биргән. 3нче урында Алексеевск районы, монда сайлау хукукыннан 90% кеше файдалана. Бердән мәгълүмат үзәгеннән алынган соннарга караганда Казанда Совет, Вахитов, Мәскәү районнарында яшәүчеләрнең активлыгы кимрәк. Россия буенча көндезге 3кә сайлаучы 40,49% участокларга инде килгән. Көн дәвамында бүген җитәкчеләр танылган шәхесләрдә тавыш бирде. Премьер-министр Алексей Песошин сайлау белән бер рәттән участок комиссияләренең эш барышы белән дә кызыксынды. Татарстанның сәламәтлек саклау министры сайлауга балалары белән килде. Салават Фатхетдинов исә участокта үз иҗатын яратучылар белән фотога да төште. Сайлауның 3нче көне Рония Абдрахманова материалында. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин Казандагы 242-нче участокта тавыш бирде. Ул башта сайлау участогы хезмәткәрләреннән эш көненең ничек узуы белән кызыксынды. Бюллетень белән бергә аңа беләзек һәм кичке концертның программасын тапшырдылар. Бу участокта сайлауның ничек баруын күзәтүчеләр карап тора. Алар премьерның тавыш бирүендә диккать белән күзәтте. Татарстан буенча федераль инспектор Виктор Демидов бүген 65-нче участокта иде. Эш күп булу сәбәпле җомга һәм шимбә көннәрендә тавыш бирергә килеп булмады ди ул. Бүген дә сайлау участогыннан туп-туры эшкә китте. Татарстан президенты аппараты җитәкчесе урынбасары Александр Терентьев иртән үз участогына иң беренче булып килде. Кемгә тавыш бирәсен алдан хәл итеп килгән булса кирәк, озак уйлап тормады. Аннары сайлау барышына үз бәясен бирде. Это нагрузка на комиссии, конечно. Комиссияләргә 3 көн эшләргә туры килә. Аларга авыррак инде, әмма халыкка җайлы дип саныйм. Сәрия Сабурскайда быелгы сайлауны оештыру аеруча да үзенчәлекле дип саныйм. Халыкка үзенең гражданлык бурычын үтәргә мөмкинлекләр зур ди ул. Я считаю, что власть принадлежит народу. Мин хакимият халыкныкы дип саныйм. Шуаның нинди булуы да безнең үзебездән тора. Сайлауда Татарстанның министрлары да актив катнаша. Сәламәтлек саклау министры Марат Садыков участокка кызы һәм улы белән килгән иде. Балалары шулай ук медицина хезмәткәрләре. Алар 314-нче сайлау участогында тавыш бирде. Без бүген үзебезнең конституция хукукыннан файдаланып гражданлык бурычын үтәдек. Безнең мәнфәгатьләрне кайгыртачак депутатларны сайладык. Хатыным командировкада иртәрәк тавыш биргән иде. Ә без балалар белән бүген килергә булдык. Республиканың урман хуҗалыгы министры үз фикерен белдерер өчен бүген Петровский бистәсендәге 270-нче участокка килде. Аларның бүген икеләтә бәйрәмдә. Безнең бүген һөнәри бәйрәмебез дә урман хуҗалыгы хезмәткәрләре көне, ә илдә җитди сияси вакыйга. Без урман берләшмәсе вәкилләре үзебезне илнең аерылгысыз бер өлеше дип саныйбыз. Россия Дәүләт Думасы депутаты Ольга Павлова фикеренчә, ил гражданнары бүген үзләре законнарның сыйфатына йогынты ясый. Бу бит алар сайлаган депутатлардан тора ди ул. Событие очень серьезное. Бу бик җитди вакыйга. Без барыбыз да илебезнең киләчәген сайлый. Парламентка актив, дәртле, билгеле кешеләр килергә тиеш. Түбән Кама шәһәре мэры Айдар Метшин үз тавышын бирү өчен теркәлгән урыны Кызыл Кизләү авылындагы сайлау участогына килде. Сайлауның 3нче көнендә дә Түбән Кама районы халкы актив, һава торышы да әйбәт, кешеләрнең кәефләре дә күтәренке. Татарстанның Дәүләт Советы депутаты Олег Коробченко өчен сайлау гаилә бәйрәме булып чыкты. Депутатның 5 баласы бар. Сайлауга хатыны һәм 2 кызы белән килгән иде. Олег Коробченко Яршаллыдагы үзе укыган мәктәптә тавыш бирде. Нужно проявить свою волю. Үземнең фикеремне белдерергә, киләчәгемә битараф булмавымны күрсәтергә килдем. Балаларым да монда. Үз гражданлык позициямны белдерүдә аларга үрнәк буласым килә. Дәүләт Советы депутаты Альмир Михеев та сайлау участогына гаиләсе белән килә. Ул Мирный бистәсендәге 129-нчы мәктәптә тавыш бирде. Бюллетенне урныга аңа 8 яшьлек нәни кызы салырга ярдәм итә. Я и руководитель нашей партии. Сайлау 3 көн дәвам итсә дә, мин элеккечә соңгы бердәм сайлау көнендә тавыш бирү яклы. Спортчылар, тренерлар да актив. Волейбол тренеры Владимир Олекна 42-нче участокта тавыш бирде. Ул анда хатыны белән килгән. Ә фристайлчы Токиодагы Олимпиадада катнашкан Ирек Ризаев үз фикерен 148-нче участокка килеп белдерде. Ул әле генә Омскидан ярышлардан кайткан участокка да велосипедында килде. Это гражданский долг. Дәүләт төзелешенә үз өлешемне кертәм дип хис итәм.
Татар эстрадасы йолдызлары да үз фикерләрен актив белдерү яклы. Салават Фәтхетдинов гадәттәгечә 121 лицейда тавыш бирде. Участокка килүчеләр арасында аның иҗатын яратучылар күп иде. Тавыш биргәннән соң җырчы алар белән фотога да төште. Бүгенге көндә иң кирәкле чараларның берсе күп әйбергә җитди карамыйбыз, шаярып карыйбыз. Ничектер кемдер куркып, кемдер борчылып, кемдер ачуланып, кемдер һәркем үз хыялы белән килә сайлауга. Мин килдем, минем ышаныр кешеләрем бар. Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев сайлау участогына барып җырлап та күрсәтте. Ул Башкаланың 121 мәктәбендәге 389 сайлау участогында тавыш бирә. Biz takmazlar jırladık, әйтәбез башны иеп, Россиянең һәр кешесе сайлауга барсын диеп. Рани Абдрахманов, Алмаз Зиядинов, Владимир Ларионов, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы. Гомумән алганда Татарстанда сайлау бик әйбәт бара, яшьләр актив тавыш бирә, алар күзәтүчеләр арасында да күп. Республиканың үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев республикада сайлау барышында халык активлыгында шулай дип бәйләде. Көн үзәгенә таба мөрәҗәгатьләр артты ди ул һәм моның ни белән бәйле булуын да аңлатты. Количество в сети. Мөрәҗәгатьләр, комментарийлар саны төш вакытына артты. Берсендә игътибарсыз калдырмыйбыз. Барысында тикшерәбез. Кыска вакыт эчендә җавап бирергә тырыштык. Күп очракта бу мөрәҗәгатьләр нигезсез, буш мөрәҗәгатьләр. Аларда дәлил дә, фактлар да юк. Бер өлеше әле каралуда. Бүген йөзләп шалтырату кабул ителде. Шуларның 15-е сайларга мәҗбүр итү очраклары бармы дип сорыйлар. Андый мөрәҗәгатьләр юк. А у вас есть случаи принуждения к голосованию? Таких жалоб, обращений нет. Республикада 3 көнлек сайлауларны күзәтергә мөмкинлек бирүче үзәк тә эшли. Ул Татарстанның иҗтимагый палатасы тарафыннан оештырыла. IT паркта урнашкан. Монда республиканың төрле район, шәһәрләрендәге 1100 сайлау участогын видеоэкран аша карап торырга була. Бу үзәктә яшьләр иҗтимагый оешмалары вәкилләре, партияләрдән дә күзәтүчеләр бар. Көн саен 80-гә якын кеше килә. Монда керү өчен шәхси документның булуы кирәк. Сайлауы беткәч инде любой кеше килә ала да әйтә ала. Менә бу, пожалуйста, участокны миңа күрсәтегез әле, нәрсә анда булды. Ачабыз видеорегистраторны, и ул бит язып бара. Компьютерда ачыла да карый, нинди хәлләр булган, кем йөргән, нинди эшләр эшләгәннәр. Но карап торабыз, менә бер нинди нарушениялар да юк. Аллага шөкер дибез инде. Алар сайлау барышында күзәтә, республика белән танышырга да өлгерә. Чит илдән килгән эксперт күзәтүчеләр бүген Татарстан турында фикерләрен дә җиткерде. Сирия, Бавария, Мавританиядән килгән белгечләр 3 көн дәвамында шәһәр һәм район сайлау участокларында булган иҗтимагый күзәтү үзәге эшчәнлеге белән танышкан. Сайлауны оештыруны югары дәрәҗәдә дип бәялиләр. Мөмкинлеге шиклеләргә, сайлау участокларына килеп алмаучыларга шартлар тудырылуын да билгеләп үтәләр. Урамнар чисталыгы, фәнни казанышлар күп булуы, Казанның мәдәни шәһәр булуы игътибарны җәлеп итә диделәр. Без бары тик уңай күренешләрне күрдек. Ниндидер кимчелекләр булды дип әйтә алмыйм. Халык та сайлауда актив катнаша. Бу да яхшы күрсәткеч. 3 көн генә булсак та бай фикер туплый алдык. Безнең илдә, мәсәлән, сайлауда төрле партия кандидаттан күзәтүчеләр була алмый. Бары тик участоклар ябылганнан соң гына тавышларны санауны күзәтә алабыз. Бу сездә ничек барачак? Моны да караячакбыз әле. Анда да бәлки аерма күрербез. Республикадагы һәр 4нче күзәтүче яшь кеше бу хакта бүген иҗтимагый палата рәисе Зилә Вәлиева сөйләде. Исегезгә төшерәбез, Татарстандагы сайлау участокларында 16 мең күзәтүче эшли. Аларның бер өлеше тавыш бирү барышын IT паркта урнашкан җәмәгать күзәтү үзәгендә карап бара. Татарстанда сайлаучыларның актив булуы турында Петербург сәясәте фонды президенты Михаил Виноградов әйтеп китте. Бизнес һәм дәүләт элемтәләре буенча белгечләрнең Милли лигасы президенты Марат Баширов Татарстандагы сайлауда оештырылган видео күзәтүне югары бәйләде һәм 3 көн сайлауны бик уңайлы дип атады. Ул видеостена теләгән кешегә, шикләнгән кешегә килеп үзе карарга бик яхшы шарт. Шуның өчен теге имеш-мимешләр белән йөргәнче теләгән бар икән, мөмкинчелек миңа калса бик тә кирәкле. Насколько я понимаю, все проводится в республике достаточно организованно. Татарстанда сайлау югары дәрәҗәдә уза дип әйтер идем. Халыкта кызыксыну көчле, шикләндерерлек хәлләр булмады. Хәзер тавышларны санау кебек җаваплы эш калып бара. Я бы обратил внимание, что есть технологические инновации. Это голосование в течение 3 дней. Быелгы сайлауның төп яңалыгы 3 көн дәвамында тавыш бирү. Минемчә, бу тәҗрибәне алга таба да дәвам итәргә кирәк. Чөнки ул сайлаучылар өчен бик уңайлы. 2 көн эшләп, 2 көн ял итүчеләр өчен бигрәк тә.
Татарстан халкы сайлауга килүчеләрнең күп булуы белән һәр вакыттагыча аерылып тора. Бу хакта бердәм мәгълүмат үзәгендә узган матбугат очрашуында Юрий Камалтынов әйтте. Бердәм Россия партиясенең төбәк бүлеге сайлау штабы җитәкчесе сайлауларны күзәтү буенча махсус үзәк ачылуын искә төшерде. Күзәтүчеләрнең мөрәҗәгатьләре шунда килә. Гомумән алганда сайлау участокларында җитди тәртип бузулар ачыкланмаган. Интернетта чыккан мәгълүматларны тикшерүгә аерым игътибар бирәләр. Поскольку для нас принципиально, чтобы максимально прозрачно весь этот процесс проходил. Безнең өчен сайлауның ачык рәвештә узуы мөһим. Яшь гвардиячеләр интернетта чыккан фейкларны тикшерү өчен махсус төркем булдырган иде. Алар социаль челтәрләрдәге мәгълүматларны тикшереп тора. Әлегә сайлау гадел узмады дип әйтерлек хәбәргә юлыкмадылар. Бүген хастаханәдә дәваланучылар, мөмкинлеге чикле кешеләр һәм сак астында булучылар да гражданлык бурычын үтәде. Олар өчен махсус сайлау участоклары эшли. Комиссия әгъзалары өйгә дә йөрде. Участокларга хәтта 4 аяклы дуслары белән килүчеләргә дә шартлар тудырылган иде. Николаевна, отцы нашей агитационной бригады, мы поздравляем вас с днем рождения. Бүген Любовь Криволапова өчен икеләтә бәйрәм. 85 яшьлек юбилее сайлау көненә туры килгән. Ул тавыш бирүгә җаваплы карый. Бу бурычын 18 яшьтән бирле үтәп киләм ди. Соңгы елларда сәламәтлеге какшау сәбәпле тавышын өйдә бирә. Бүген дә комиссия әгъзалары үзләре килде. Я всегда голосовала. Мин сайлауларга һәр вакыт бара идем. Йөри алмый башлагач кына өйгә килүләрен сорыйм. Инде 5 ел шулай тавыш бирәм. Ил белән бергә яшисе килә. Тавыш бирү мөмкинлеге Татарстанның барлык зур клиник хастаханәләрендә дә оештырылды. Казанда бу РКБ 7-нче шәһәр хастаханәсе, МКДЦ, шулай ук госпитальләрдә, кызыл зоналарда ковидтан дәваланучылар да читтә калмый. Пациентлардан гариза булса, баш табиблар үзәк сайлау комиссиясенә хәбәр итә. Сәламәтлек саклау министрлыгында әйтүләренчә, ковид госпитальләрдән беркетмә һәм бюллетеннәрне алып чыкмыйлар. Вирус таралуны булдырмау өчен алар махсус сейф капларга салына. Очень организовано было. Барсы да яхшы оештырылган. Рәхмәт. Мин үз тавышымны бирдем. Никогда так близко. Бер кайчан да сайлау участогында булай якын җирдә тавыш биргәнем юк иде. Уңайлы булды. Балалар Республика клиник хастаханәсендә бүген 342-нче участокның филиалы ачылды. Участок үзе РКБда урнашкан. Балалары хастаханәдә дәваланучы ата-аналар, әби-бабайлар бүген бу мөмкинлектән файдаланды. Иртәнге сәгать 8-дән 11-гә кадәр 129 кеше тавыш бирде. Бала белән приемга килгән идек травматологка. Менә заодно инде сайларга да уйладым. Пациенты приходили организованно. Барлык пациентлар да үз теләкләре буенча тавыш бирде. Әгәр көн дәвамында сайларга теләүчеләр була икән, без аларны РКБга җибәрәчәкбез. Сайлау участоклары 5 тикшерү изоляторларында да эшли. Аларда 2200 кеше бар. Ләкин хөкем карары чыгарылу сәбәпле барсы тавыш бирә алмый. Бу хокукка 1748 генә ия. Өй арестында булучылар яшәү урыны буенча тавыш бирергә мөмкин. Быел урамга этләрен ертергә алып чыгучыларга да тавыш бирү өчен уңайлыклар булдырылган. Казанның 4 участогында йорт хайваннары белән килергә рөхсәт иттеләр. Шулпан Касымова, Игорь Романов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Кайбер сайлау участокларында тавыш бирү белән беррәттән вакцина да ясатырга була иде. Я коронавирустан, я грипптан. Казанның 68-нче мәктәбендә бер юлы 3 сайлау участогы эшли. Монда медпункт та бар. Көннең беренче яртысында онда 10 кеше прививка ясаткан иде инде. Бирегә гриппка һәм пневмококка каршы вакцина китергәннәр. Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясендә урнашкан сайлау участогында төшкә кадәр 18 кеше вакцина кадаткан. Гомумән алганда узган 2 көндә Татарстанда 6000 кеше коронавирустан, 1000 якын сайлаучы гриппка каршы прививка салдыра. Сайлау участокларында 724 вакцина ясату пункты да эшли. Хәзерге вакытта дөньяның 4 илендә булган россиялеләр Татарстандагы сайлау округлары буенча тавыш бирә ала. Һәр сайлау кампаниясендә төбәкләргә берничә ил беркетелә. Алар сайлау округындагы тавыш бирүчеләр санына карап билгеләнә. Быел Әлмәт белән Түбән Кама округындагы кандидатлар өчен Финляндия, Испания, Австрия һәм Венгриядә тавыш бирү булачак. Гомумән алганда 144 илдә 348 сайлау участогы эшли. Чит илләрдә яшәүче россиялеләр тавыш бирүдә ничек катнаша? Бу хакта алдагы репортажда. Төркиядә яшәүче Русия ватандашлары өчен сайлау мөмкинлеге һәр вакыттагыча тудырылды. Россия Дәүләт Думасының 8-нче чакырылыш депутатлары өчен Төркиядә инде атна башыннан ук алдан тавыш бирә башлаганнар. 10 шәһәрдә сайлыйлар. 19 сентябрьдә россиялеләр Истанбул, Анталия, Әнкара һәм Трабзонда тавыш бирә. Анталиядә мәсәлән ул 2 ноктада оештырылды, чөнки әлеге шәһәрдә Россия ватандашлары башка җирлекләргә караганда күбрәк яши.
6 шәһәрдә инде сайлаулар 11 сентябрьдә үк үтте. Сайлау участокларына бары паспортын алып килергә кирәк, башка нәрсәләргә ихтыяҗ юк. Шулай ук алдан язылып кую да кирәк түгел. Россия үзәк сайлау комиссиясе мәгълүматларына караганда Австралиядә сайлау Сидней һәм Канберра шәһәрләрендә генераль консуллык һәм илчелектә була. Финзия Газизова исә Аделаида шәһәрендә яши һәм быел сайлауда катнаша алмаячагы турында хәбәр итте. Быелгы сайлауларга килгәндә, әле менә берничә көнлек кенә безнең үзебезнең монда Аделаида русларның аралаша торган чаты бар. Шунда консул җавап бирде. Сидней һәм Канберра шәһәрләрендә локдаун булу сәбәпле дипломатлар монда Аделаидага килә алмый. Шуңа күрә ни кызганыч, быел монда күчмә утырыш булмый, сайлаулар булмый дип язды. Бу кадрларда Финляндия, нәкъ менә шушы илдәге сайлаучыларның тавышы Татарстанның Элмәт округындагыларга кушылачак. Владлена Аллапапила бүген барып үзенең гражданлык бурычын үтәп кайткан. Финляндиянең 4 шәһәрендә сайлау участоклары эшли. Берсе Хельсинкида. Для меня было удивлением, на самом деле, что Без биргән тавышлар Татарстан кандидатлары өчен саналачак икәнне белгәч, башта аптырадык. Аннары аңлаттылар, һәр ил шулай бер сайлау округы өчен тавыш бирә икән. Татарстан, без сезне яратабыз. Так что Татарстан, мы голосуем, мы вас любим. Решением руководства Финляндиядә бердәм сайлау көне итеп 19 сентябрь билгеләнде. Гадәттә ул һәр вакыт якшәмбе булса, бу вакытка 850 кеше килде инде. Быел Россиянең 144 илендә менә шушындый 348 участок ачылган. Димәк, үзе Россияле булып та, хәзерге вакытта чит илдә яшәүче һәр кеше сайлау хукукыннан файдалана ала. Безнең ял итәргә барган кешеләр, укырга барган кешеләр, студентлар, эшләп, командировкаларда йөрүчеләр, алар бар да шушы участокларга килеп, үз тавышларын бирергә хәлләре бар. Аларның информация бөтен җирдә бар, аэропортларда да бар ул, посольстволарда. Чит илләрдә дә участоклар җирле вакыт белән иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр эшли. Шуңа җир шарының икенче ягында тавыш бирү әле безнең вакыт белән бүген төнлә дә барачак. Нәтиҗәләр исә иртәгә билгеле булыр дип көтелә. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанның 170 сайлау участогында бүген көндәлек товарлар, азык-төлек ярминкәләре гөрләде. Дөге, кара будай, чәй, сыйык майны кибеткә караганда арзанрак бәягә сатып алырга булайды. Сайлаучылар мондый мөмкинлектән ничек файдаланды? Руслан Хөснетдинов материалы. Сахар, девочки, дешевле, чем в магазине, 44 рублей 50 копеек. Бу Казанның Ленинград урамындагы 7-нче сайлау участогы үз тавышларын биргәннән соң халык ярминкәгә ашыга. Ләйсән Миргунова карабыдай алырга булган. Бик җайлы оештырганнар, бөтен әйбер бар, бик уңайлы. Цены подешевле. Уже для нас хорошо. Ярминкәләр 169 сайлау участогында оештырыла. Казанда гына 250 тонна азык-төлек һәм көнкүреш кирәк-яраклары әзерлиләр. Вакыт үткәреп, кибеткә йөрисе дә юк. Ярминкәдә барлык кирәк-яраклар бар. Ул шикәр, комман, карабдай, макарон, дөге дисеңме һәм хәтта тамак кипкән очракта тәмле кекс белән чәй эчәргә дә мөмкин. Сайлаулар өчен чекин бара. Ечкин булуы халыкка бик уңайлы, бик җайлы. Терлек кешенең терле вакыт буш вакыты була. И бер тоташтан, бер ауттан килеп нәрсә кирәк әйберләрен кирәп алып чыгалар. Күбрәк ан алдылар. Андан соң дигеләр, гречкалар алдылар күп итеп. Химиядан порошокларны почталап бетерәләр. Бүген шулай кичке 8-гә кадәр үз мәшгульләр китергән азык-төлекне дә сатып алырга мөмкин иде. 40 үз мәшгульнең продукциясе 20 мәйданчыкта тәкъдим ителгән. Руслан Хөснетдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Ширмешән районы Туймәт авылында яшәүчеләрнең сайлау көне һәм башка бәйрәмнәр уңайыннан очрашу урыны барлыкка килде. Авылдашлары Рамил Кәримов аларга бүләк ясаган ташландык сулык янында парк төзи. Башта чокыр казып, күл ясый, балыклар җибәрә, аннан балаларга атынгычлар, өстәл урындыклар да корып куя. Монда элек кичеркәнлеге, әрик мәнүсә, кырмавык. Хәзер бу авыл эчендәге парк кайчандыр ташландык урын булган кебек тә түгел. 5 метр тирәнлектәге күлне Рамил Кәримов узган ел үз көче белән ясый. Трактор чакыртып чокырын казыта, аннан суына балыклар җибәрә. Бөтен җирдә су проблемасы. Монда безнең шулай уйлый барлыкка килде шундый идея, что суны кулланып була ише күл ясап була. Сорадым Әлмәткә барып экологлардан сорадым, әйтәм шундый эш буламы? Прокуратурага кирип киңәштем. Балаларга әйтәм кечкене шуырга әйтәм урын булыр. Форель, карп, акамур кысла җибәрә. Балык тотарга хәзер күрше авыллардан да киләләр икән. Бу җәйдә күл янында ял итү урыны да кырып куйган. Балаларга атынгычлар, уенчык өйләр дә бар. Янәшәдәге чишмәләрне дә чистарткан. Кайткан кунаклар бөтен шунда төшә башладылар. Миңа ул рәхәтлек кенә. Мин моны күңеле чиңне ясыйм. Рамил Кәримов һөнәре буенча энергетик 10 елдан артык Ширмешән электр шелтәрләре оешмасын җитәкли. Авыл халкын сөендерәсем килде ди ул. Балалары да бу эштә аңа ярдәм иткән. Беседкалар ясаганда бөтен яклап утынын ташырга
качелилар ясарга бөтен җирдә булыштык. Ничек планировать иттек бергә. Менің мечта, чтобы мында ак песок болсын, чтобы загорать итәргә. Аннары канатный дорожка ясамакчы булам. Төп максатым авыл халкына җыелырга урын ясау иде, ди Рамил Кәримов. Һәм менә сайлауга барганнан соң да алар табын кырып, зур өстәл янына җыелдылар. Бүген менә матур гына сайлауларны уздырып, паркны күрдек. Бөтен халык исеменнән Кәримов Рамилгә зур рәхмәтебезне җиткерәсе килә. Мондый урын безнең авылда юк иде әле. Менә ул шундый урын ясап куйды. Ал бик актив, бик уңган, бик бөтен кешегә булышучан кеше, ярдәмчел кеше инде шуның кадәр. Хәзер уңыш бәйрәмендә классташлар очрашуларын да биредә уздырачакбыз диләр. Яңа паркны киң күңелле авылдашлары хөрмәтенә Рамил күле дип тә атаганнар. Ширмешан районыннан Фируза Хамидуллина, Эрик Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы. Һәр торак пункттан сайлауның үзенчәлеге бар иде. Әйтик, Түбән Кама районының Каенлы авылында яшәүчеләр участокка отка утырып килде. Монда сыер савучы да, көтүче дә, тракторчы да тавыш бирмичә калмый икән. Гомумән Түбән Кама округы бу 3 көндә иң активларның берсе иде. Hey, burulыңыз, кайрасыз! Кытос Сабирҗанов тәҗрибәле көтүче, малларның телен дә, кәефен дә яхшы аңлый. Вакытында ошатырга, болында йөртергә, ял турында да онытмаска. Сыер сарыклар бераз хәл алганда ират вакытын зайга үткәрмәскә була. Атлы арбага утырып сайлауга бара. Дөнья белән бер аяктан атларга кирәк була бит инде. Раз без яхшылыклар көтәбез, Камалгата, ничек булса, яхшы булсын, яшәргә җиңелрәк булсын дип, бармыйча беренче дә булдыра алмыйбыз. Кытты сабы юлда күршеләрен очрата, әби апалар да сайлауга барырга чыкканнар, бергәләп күңелрәк дип күмәкләшеп җыр сузалар. Бәргә карыйм, туган җирләр. Сайлау безнең өчен игелектән бәйрәм булды бит инде ул. Менә мин кичкенә чагында хәтерлим, мәдәният йортларында шуның хәтле бәйрәм була торган иде. Менә хәзер дә шулар кире кайтсын иде дим мин. Шундый күңел була ди, шул битмәүче дә паймы? Сайлау участогында кунакларны ачык йөз белән каршы алалар. Һәр берсенә битлек, перчатка, каләм һәм 2 бюллетень бирәләр. Түбән Кама районында 33 участок эшли, сайлау хокукына 28 меңнән артык кеше ия. Шуларның 2 меңе өйдә тавыш бирә. Гомирә апага 95 яшь, сайлауларны калдырганым юк ди ул. Яхшы булсын диеп, еллар таныш булсын диеп. Менә шулай, шуның өчен инде. Теләк телибез, Аллага шөкер. Сайлау участокларында бәйрәм рухы килүчеләрне артистлар да сәламли, биеп җырлап алганнан соң халык күтәренке кәеф белән тавыш бирә. Кытус Сабирҗанов та тыныч күңел белән гражданлык бурычын үтәп, болынга яраткан маллары янына юл тота. Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Сайлау көне булара казанлылар өчен Башкаланың Урицкий паркында сәнгать фестивале оештырылды. Ял итәргә килүчеләр өчен Булактагы яшьләр театры Леонид Филатовның Профидота Стрельца удалого молодца спектаклен тәкъдим итә. Әлеге әсәрне юкка гына сайламаганнар. Спектакльдә халык фольклоры, гырыф, гадәт һәм гаилә традицияләрдә игътибар үзәгендә. Гаиләләре белән килүчеләр дә бик күп, балалар шулай ук рәсем ясау конкурсында катнашты. Әтиән-ниләре белән фотога төште. Бүгенге программа белән паркта җәйге сезон шуның белән ябыла. Тут очень здорово, тут много сказок. Мне 6 лет. А мне больше из персонажей понравилась принцесса и няня. У меня шундый матур паркта, шундый матур театр бара, балалар өчен дә, олылар өчен дә бик күңелле. Рәхмәт барсы өчен дә оештыручыларга. Бик рәхәт ял итәбез. Кем тавыш биргән, шул бәйрәм итә. Акбарс арена стадионы янында бу минутларда мин тавыш бирдем концерты бара. Монда Мәскәү һәм Татарстан җырчылары чыгыш ясый. Моннан тыш көн дәвамында әдәби спорт майданчыклары да эшләде. Бәйрәм мөхитен Фәйрүзә Мәҗитова күреп кайтты. Акбарс арена стадионы майданчыгы бүген Татарстанларның ял итү урыны. Монда төрле мастер-класслар үтә, ризык та пешерәләр, шигырь дә сөйлиләр, спектакль дә күрсәтәләр, җырлыйлар да, бииләр дә. Менә яшәү яме хәрәкәте майданчыгында үзеңне ничә яшьтә булсаң да 18дә кебек тоясың. Заманча биюләргә дә хирисалар салмагына да киләчәк өчен тавыш биргәч бәйрәм итәргә килгәннәр. Җомга көне кич голосовать итеп кайттым да сайларга. И шул пропусклар белән музейларга да җөрдек инде без. Хәзер менә монда килдек диергә рәхәтләнеп. Матур итеп бисем килә, иранәсем килә, консерватив итәсем килә. Монда бик матур, бөтенебезгә шатлык, тынычлык, шуны телим. Балалар өчен нинди генә мастер-класслар юк. Чүкеч тә тик тормый агачтан эшләнмәләр ясыйлар. Шуны якларга рәсем төшерәләр. Татарстанның якты киләчәген нәни казанлылар әнә шулай төрле төсләрдә күрә. Балаларга да бик ошый, бик күңелле эштыргансыз. Ил елыймы,
бар дөньяны баскан ширкә шым. Әдәбият сөючеләргә шигырьләр, җыр яратучылар алдында Татарстанның иң танылган җырчылары чыгыш ясый. Бүгенге көн бөтен илнең язмышын хәл итә торган көн. Илебез тыныч булсын, мотор булсын, сугышлар булмасын. Аллага шөкер, мотор яшибез. Халык өчен нинди генә уңайлыклар туйдырмаганнар, нинди генә бәйрәмнәр юк менә. Менә әле генә мәдәният дөньясына кереп, нинди китаплар алдым. Кайбер татарстанлылар үз тормышларындагы иң мөһим вакыйганы да бүгенгә туры китергәннәр. Что сделал предложение руки и сердца в этот день. Серьезно? Да, почти 6 лет уже встречаемся, и в этот день я сделал свой выбор. Акбарс арена янындагы стадионда бүген Салават Фәтхетдинов, Олег Газманов, Ума Турман төркемнәре чыгышларда көтелә. Тавыш биргән һәр татарстанлы бәйрәмгә кушыла ала. Фәрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗаәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Концерт дәвам итә. Сайлау участоклары тагын 1 сәгатьтән инде ябылачак. Аларда бюллетеннәрне санарга керешәчәкләр. Нәтиҗәләре хакында без инде иртәгә үз чыгарылышларыбызда хәбәр итәрбез. Бүген 8нче артыда эфирга рус телендәге яңалыклар чыга. Ә мин исә сезнең белән саубуллашам.